Бала mesela сәгать сүзен төзейкен, урман һәм сәгать сүзен төзейкен, ул сездән сораячак, әнигә монда зур хәреф, әнигә монда кечкенә хәреф. Һәм сез аны аңлата аласыз. Менә бу сүз ул гарәп теленнән кергән. Һәм аны истә калдыра. Уйнап булыр ничек? Mesela birer хәреф алабыз, а хәрефен һәм язып китәбез. Ас, аш, аш, ат, ах, ат, аш. Нинди проблемаларны шише менә бу. Mesela bu şişe birinчидән баланың илеген шикләми. Mesela уйныйсы килә, ул уйный. Укыйсы килә икән, ул укый. Өйрәнәсе килә икән, ул аны өйрәнә. Өйрәнәсе килми икән, өйрәнми. Бүген бала моннан арырга, туйырга тиеш түгел. Эй, тагын шакмаклар инде дип әйтергә тиеш түгел. Аннан соң инде бераз бала өйрәнгәч, теге ияләшкәч, була авыррак итеп җибәрергә. Мәсәлән, апа, аса, аша, аша, апа. Ямды. Бу аерма билгесе буларак килә. Беренчедән әйткәндә, нинди үзенчәлекле дисәң, бу балаларны уен формасында туган телен, татар телен өйрәнергә өйрәтә инде. Siz bu şokmaklarını ona təqdim etəsiniz, yoxsa sistemanı, əsbablar yardımında күрсәтү системасында təqdim etəsiniz? Bu şokmaklarның комплектына керә шокмаклар үзләре, татар таблицалары һәм ясалма, язулы рәсемнәр. Язулы рәсемнәр һәм алар һәрберсе ниндидер нәтиҗә бирә. Мәсәлән, таблица буенча ул укырга өйрәнә, уен аша мәсәлән шокмаклар белән уйнап инде ул язырга өйрәнә, исенә калдыра, мәсәлән хәтерне яхшырта. Инде теге язулы рәсемнәр аша ул инде укырга, сөйләргә, үзенең теге эчке ниндидер хисләрен белдерергә өйрәтә. Менә бу шокмаклар бары тик татар балаларына гына исәпләнгән, яисә рус, яисә башка милләт вәкилләре дә шушы шокмаклар белән татарча өйрәнеп буламы? Бу шокмаклар белән татар телен бер белмәгән кеше дә өйрәнә ала. Дөресен әйткән. Бары тик теләк кенә булсын. Теләк кенә булсын. Теләк кенә кирәк һәм бераз активлык. Бүтән кирәк түгел бер нәрсә. Менә бу үзегез шушы системаны каян өйрәндегез? Сез каян белеп алдыгыз? Уйлап чыгардыгызмы? Минем әти моның белән бик күптән сөйләшә, шөгыльләнә инде. Теге галимнәр белән сөйләшеп, теге монда бер генә үзебезнең генә теге ниндидер уйлар түгел. Монда төрле методикалардан иң яхшы тәҗрибә туплаган. Һәм шул тәҗрибә татар телендә туган телебезгә яраклаштырып, җайлаштырып, балаларга менә шундый формага кергән. Әкият формасында.